Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген Рамазан айының чираттагы җомга иртәсендә сезнең белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының зурлыгын белер өчен еракка китеп карасын. Еракка китеп кара дип язып калдырган шагыйребез Мөдәррис Агләмов. Менә шушы чакыруны кабул итеп, без бүген студиягә шундый мөхаҗирләребезнең, биек мөхаҗирләребезнең берсен студиягә кунак итеп чакырдык. Мәсгудә Ислам кызы Шәмсетдинова 1955 елның 1 июлендә Башкортстанның Оскын районы Кышлау елга авылында дөньяга килгән. Казакстанда музыка көллиятен тәмамлаганнан соң Казан дәүләт консерваториясына укырга керә. Укыган чагында ук Курчак театрында музыка бүлеге җитәкчесе булып эшли. Аннан соң 6 ел дәвамында безнең Татарстан телерадиокомпаниясында хезмәт куя. 1995 елда үзе укыган консерваториягә эшкә кайта. Петербург университетының фәлсәфә факультетында кандидатлык диссертациясын яклый. 2002 елда Вашингтон штатындагы Сиэтл каласына яшәргә күченеп китә. Тукай әкиятләре, Мәгъди, Кыйсайы Сөембикә, Шыңгызхан, Җир уллары трагедиясе кебек музыкаль әсәрләре белән танылды. Мәсгудә Шәмсетдинова Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, композитор һәм язучы. Хайырлы көн, Мәсгудә ханым. Исәнмесез, рәхмәт чакыруыгызга. Ерак араларын якын итеп килгәнегез өчен Алланың рәхмәтләре булсын, беренчедән. Икенчедән, көчле кешеләр сагынып яшәмий бит әле, алар көрәшеп яшиләр. Сез дә шундыйлардан дип беләм. Ләкин әледән-әле менә ватаныгызга кайтып йөрүегез, ул сезгә иҗат тәртибе бирер өчен кирәкме, әллә башка төрле сәбәптәнме? Ни өчен менә бу кайтуларыгыз? Ничек дип кайтуларыгыз? Бу минем илем, бу минем шәһәрем. Мин авылда тусам да, Казакстанда укысам да, мин менә монда композитор булып әверелдем. Шуннан соң минем татар халкым шулай кабул итте һәм ул мине үстерде, ул мине яратты, ул мине ярата. Шуңа күрә мин Казанга кайту, ул минем теге шахталарда элек йөргәннәр бит әйме, иткәннәр, Донбассларга киткәннәр, Казакстаннарга киткәннәр, барыр авылларына кайтканнар. Шуның кебек мин дә шул ук хәл белән мен теге кайтып, инде Казанда ниләр бар икән, ни хәлләр бар икән дип, кайткан сайын сөенеп китәм. Чөнки монда барыбер, ничек дип әйтим, менә хәзер эшләделәр бит теге электрик машиналар. Шулар теге дальше йөрү өчен милай тертеп электричествога тыгып куялар, әйме, зарядкага. Мин зарядка аламын да. Шуннан соң ул 1 елга җитә. Шуннан бу 2 ел кайта алмыйча тордым, чөнки бу ковид килеп чыкты. Һәм шул дулкын, шул хәтле энергия белән мин шул ук минем булган эшләремне эшли торам. Аннан бүтән эшләгән эшләрем инде татарныкы булсын дип шуны эшлим. Урман эчендә утырып, музыкамны язам, тәрҗемә итәм, акча бетсә. Һәм сөенәм, 50 яшымда инглизчә өйрәнеп мин шул тамагымны туйдыра алам, тәрҗемәче буларак. Кайтып шуннан соң татар телендә yüzüp, сөйініп, тағын дусларым белән очрашып, шуннан соң Аллага шөкер бөтенесе дә яхшы юлда, дөрес юлда бара дип сөйінеп тағын эшләргә китәм. Сагынырга вакытым юк дигәнсез бер әңгәмәдә, әйме? Чыннан да теге эш кешесенең аның сагынып утырырга, җылап утырырга вакыты юктыр. Килешәм, ләкин без Совет заманында тимер пәрдәләр ачылганнан соң, ул аннан татарлар килгәннән соң, бер очрашу вакытында біз аптырап, түгел яратып үзебезчә. Алардан сораган идек, Америкада мәтрүшкәләр үсәме дип. Без бит инде ул вакытта белмибез, ул балалар мәтрүшкә бездә генә үсә дип уйлыйбыз, әйме? Ул орегано, ул аларда бар икән инде, аңлашыла, бөтен дөньясында бар икән, ул тәмләткеч булып санала. Ләкин андагы мәтрүшкә белән бездәге мәтрүшкә арасында аерма бармы? Сез композитор буларак менә шуны күңелгә тыясызмы шуны? Андагы, менә мәсәлән, шул ковид шире килеп чыкты. Менә минем шундый, минең эше шундый, миндә кәлт итә минем баш. Мен әйтәм, бу ковид шире нәрсә икән? Ярар инде бу вирус икән. Бу вирус, мен әйтәм, бу вирус булгач инде аның булырга тиеш бит антивирус дигән нәрсә. Бөтен халык йөгерде. Теге антибиотикларга, әллә нәрсә, анда чытыр килә. Бөтен халык. Минем тагын кәлт итте. Минем дәвани һәр вакыт әрем эчә иде. Әрем су эчә иде. Мин
аның іші балашақта бит ішіп қарайсың, аның ничек нәрсеге іші екен мына. Шунан тагын башта кілт итте. Шунан соң мен әрем турында укый башладым. Инде төрле телләрдә мөмкинчелек бар, татарчада, русчада, инглизчәдә. Иң көчле ул антивирус. Теге әрем, ул бит инде авылларда без шул тирисләр арасында, тавыклар тирис арасында йөрибез инде менә булай итеп буталы бәйме. Һәм дә шул дәваниләр әрем шә. Шул әремне мин Сиэтл янында юк. Мен әйтәм, бу әремне каян табарга? Әрем юк анда, әйме? Сиэтл янында, мин бит шәһәрдә, миңа кирәк әрем табарга. Шуннан соң мин киттем. Сиэтлдан 3 сәгать баргач, юлдан мин аны таптым, ул әремне. Шу белән ишинде ул, әйме? Шу белән ишинде ул әрем. Бишергә тиештеләсә кая? Менә анда аның һәрбер җирдә бит инде, мәсәлән, сиңа теге Саудовская Аравиядә үсми бит инде ул. Чүп үрәне булса да. Шулай бит инде. Шуннан шулны таптым, алып килдем Сиэтлга, әкренләп тамчылап бирдем. Халыкка хәзер бөтенесе сорый миннән, кайдан таптың? Чөнки Советлар Союзыннан киткән халык барысы да бит белә бит инде. Почти что барысы да белә. Барысы да белми инде, алар да даруга бәйләнеп йөриләр. Шуннан безнең татар кызларына әкренләп шулай итеп бирдем. Ой, аша ничек эчәсең? Мен әйтәм, сиңа нәрсә ул теге таблетка эчүдән бу мен әйтәм, безнең мен һәрвакыт сөйлим, менә татарда булган безнең бездә шуны эчәргә кирәк. Элек әти бабайлар ниләр нәрсәләр белән кулланган. Мәсәлән, шул ни белән кулланган, хәзер әйтә, Америкадан килде бу дары, Индиядан алдырдым. Юк, безнең ул теге Каныңа сеңгән. Юк, ул безнең икертәләрдән ничек дип әйтәсез, ихаталар янында үскән ул. Үлән белә ул, синдә нинди авыру бар. Ул үлән сиңа шушып килә. Мин менә синең дәвамың шикелле, әйме? Менә бер нидә шул бер Американың теге дусларда карыйм. Теге бар ич бездә мәми, кичкенә чакта шул мәми ашыйдыр. Нәрсә дип аталам? Пси мәмиме? Пси борчагы диләр, пси борчагы. Шул прямо әйләндереп алган теге әбинең йортын. Мин әйтәм, нәрдә сездә үпкә авырулы кешеләр бармы? Кеше бит анда әйтми, ул шуннан соң аны әйтте бездә дәвани рак, үпкә рак шире белән. Мин әйтәм, менә бит килә бит, әйтә бит, менә нитегез дип. Кулланыгыз мине. Мине кулланыгыз дип. Шуны мен аларны да өйрәтәм. Безнең бар шушы бакчаларыбызда кеше яшәгән җирләрдә безгә үлән теле юк бит инде. Матурлыгы бар, төсе бар. Һәм синеңа тик теге игътибарлык бир. Нигә ул килгән синең якка? Аның бит ми юктыр инде, аларда ми бездән дә ныграк теге күзәнәкләре эшли. Димәк, бер төрле үлән булса да аермасы бар димәкче буласыз. Бер төрле исемдә булса да, мәсәлән, шул ук мәтрүшкә. Бездә һәм анда үскән. Мәсәлән, мин әрем минем өчен космос, әйме? Ул мин әремгә ышанам. Ана Вашингтон штатындамы үсәме ул, теге Португалиядәме үсәме, ул бер кеше кебек. Кеше менә бөтенесе дә бер өч күзле, ике борынлы түгелләр бит, биш аяклы. Барысы да кеше. Кемдер зәңгәр күзле менә сезнеке кебек, минеке кебек. Теге ничек дип әйтәләр, татарча коричневыйны бездә бәс диләр, Урал татарлары. Монда коңгырт диләр. Коңгыртлап икенче сүз бездә. Шул мәгънәдә әйтмәкче булам, без халык үзенең борынгыдан килгән менә шул ысулларына игътибар бирергә тиеш. Мин ул мәтрүшкәнең 5 төрлесен үстерәм тегендә. Менә хәзер әйтә аласың инде, мөмкин дип сөйләшергә. Менә синең кышлау урманнардагы кебек ул балачак хәтерендә андагы эпикисәгедә, күпкән эпикисәгедә тәмрәк иде. Ул бүтән икралардан да, бүтән теге иң кыйммәтле ризыклардан әнә шул кипкән эпикисәге иң тәмлесе. Шүпләнмәгән башка ул иң беренче булып кирип калган ул хәтер булып, әйме? Шуңадыр инде кадерле. Кич йөреп кайта дигәндә инде менә әниләр уянмасын дип анда инде сөт куелган булаймы инде кәҗүмкә дибез инде бездә кәҗүмкәләрне. Каянда теш чистартып тору менә шул инде каткан ипи белән сөтне эчәбез дә тиз генә шылып йокларга ятабыз, ишетмәсеннәр дип. Мәскәүдә ханым, сез бер кайтуыгызда моннан бәрәңгәп китәргә теләвегез турында язган идегез, әйткән идегез. Алып киттем, үстердем, ошаттым. Ничек соң тәм үзгәрәме андагы үскән бәрәңгенең безнең бәрәңгенең тәме? Үзгәрә. Чөнки ул туфрактан тора. Ул туфрак, туган туфрак. Менә өйрәнгән. Мен аны өйрәндем. Составы икенче инде аның, әйме, бөтенләй. Туфракның икенче төрле. Чөнки алар анда бит вулканнар, анда яшь җир, андагы теге ташлы җирләр шундый, әйме. Аннан соң икенче төрле ул. Ул сиңа теге
Анда нәрсәдер менә монда ананасны Тукай районында үстерә алмаган кебек. Үсергә мөмкин ул, ләкин аның тәме бөтенләй икенче булачак. Әйе, ул бәрәңге бит килгән Южный нидән Көньяк Америкадан, аның туган иле анда. Шуңа күрә мин алып кайтып шул бәрәңгеләрне ул якка күрсәттем, мин әйтәм, алып килдем, менә сездән нәрсә кирәк. Әйе, алып килдем, менә мин әйтәм, мин теге һавага, җилләргә сәлам җибәрдем. Рәхмәт сезгә, бездә бөтенесе хәзер сезнең белән колорадский жукларны җыеп, колорадский бөҗәкләрне җыеп интегәбез, менә мин әйтәм, рәхмәт сыерлар белән ашый. Шуның әйме шул хәтле бәрәңге ашыйбыз да бәрәңге ашыйбыз, аннан мен әйтәм, ярты Россия диабет чиренә кергән, мин әйтәм, рәхмәт сезгә. Мәсгуд ханым, сез Америкага бәрәңге генә түгел, бәрәңге берсе генә сөлгеләр дә ташыйсыз икән. Ул кимчелегегезне турыда сөйләгез әле. Нәрсә өчен кирәк ул сезгә? Бизәр өчен ул сезгә, күңел тынычлыгы өчен ул сезгә, әллә ул бер рият, һәр кайсы бер нәрсә белән бәйләнгәнме? Менә кая барсам да мине татар туендыра. Татарның Т хәрефе дә мине туендыра. Татарның Т хәрефенең кисәге дә туендыра. Мен анда лекциялар укыйм. Менә мин бу бер сөлге турында 3 сәгать сөйли алам. Аның ниләре, анда теге формалары авылга кирип китәм. Мәсәлән, миндә шул алып киттем, мин анда иң кадерле ул миндә кияү штаны. Анда сүзе бар, кияү штаны. Кияү. Безнеке кияү штаны. Мөмкиннәр күп кешеләр. Ну китереп чыгарам мин аны, нәрсә икән бу, аның бит теге туйларда гына киелә торган ул кияү, ничек дип әйтим, шалбармы? Шалбар булайдан сана. Менә булай итеп ул тукымыздан эшләнгән, моннан бик матур. Анда, мәсәлән, мин килен булдым ди, ул кирдем ди Зөфәф кичәсенә, мин ул штанга карап, ошак катачакмы? Шундый матур ул. Баулар белән әйләндереп. Куенга кергәнне. Әйе, ну белмим инде, анда мин бик сизәм ди нәрсәне. Шуңа күрә мин, мәсәлән, бу сөлгеләрне мин монда бер партиясы, һәм дә мин анда алып киттем. Һәр вакыт лекциялар укыганда шушы безнең кул әсәрләрен күрсәтәм, һәм дә шушының безнең бөтен дөньядагы бөтен бу элементлар безнең татарда гына түгел, ул бөтен дөнья, мәсәлән, мин Канадада булдым, Ванкуверда, теге Майядан килгән exhibition выставка. Күргәзмә, көчле күргәзмә, бөтен дөнья килеп карады инде ул Майядан алып китергәннәр аны. Балбаллар, монда ниләр әйме. Мин дә тагын әйтем, бәй, безнекеләр бит булар. Шуннан соң мин аларны өйрәнә башладым. Ул чынында безнең ми күзәкләрендә бирелгән формалар. Ми күзәкләренә кертеп утыртылган менә теге бишек киенде. Әйтәбез бит инде ул һәр этниканың мөхәре дигән кебек, шул бездәге ми формасы ул. Менә без бит күрәбез бер төсле дөньяны, бакалар икенче төрле күрә. Сыер өченче төрле күрә. Һәрбер җан иясенә бирелгән күрү мөмкинчелеге. Менә бу күзлек. Әйе. Шул күзлектән каралыймы? Әйе, мәсәлән, сез Африкага барсагыз, сез аны мондай бизәкләрне күрәчәксез, ул бәлки алар икенче төрлерәк эшләп куйганнардыр. Безнекеләр менә тик-тик-тик итеп куйган, авылларга мөмкин булай тертеп зигзаглар белән эшләргә. Шуңа менә шушы әйтәм бит теге тамак туендырырга безгә Т хәрефе дә җитә. Чит илләргә китсәң, чөнки татарча белсәң, инглиз теле өйрәнү бик җиңел. Мин тәрҗемә иткәндә 40 яшьлек теге Советлар Союзыннан килгәннәрдән әйтәләр, ничек өйрәндең? Мин әйтәм, татар телен белсәң, лай тертеп өйрәнәсең. Менә сез өлеше җавап бирдегез инде. Чыннан да теге бакча башыннан ерак китмәгән, үзенең шул бакча башында калуының сәбәбе шул тел белмәүдән, рус телен белмәүдән дип аңлаган кешеләр кай вакытта балаларын менә татар теле белән ерак китеп булмый. Әйдәгез, син инглиз телен өйрән, рус телен белсәң кеше буласың дип, рус мәктәпләренә бирүче ата-аналарга җавабыгыз дип. Мин әле дә русча яхшы белмим. Мин бит инде 11 яшыма хәтле авылдан чыктым. Анда мин Алманы беренче мәртәбә күрдем Казакъстанда. Анда казакча укыдым. Мин русча сөйләшкәндә миннән көләләр иде. Шуннан соң монда килдем, авыр булды татарча өйрәнү. Әмма мин шуны әйтәм, һәр вакыт мин моннан шулай йөргәч, мин балаларны татар мәктәбендә укыттым. Чөнки ул заманнарда инде 80-нче елларда туган балалар, шул 90-нчы еллардагы без бирмәсәк балаларны татарча укырга кем бирер дип, ул балаларны без бирдек. Ул балалар русча да белә, ул төрле телләрдә белә. Надир ул космос инженеры, улысы минем ул теге программалар буенча, теге акыллы йортлар төзү буенча инженер. Программист, ул теге докторскийларына яклап инде әзерләнеп бара. Мин әйтәм, туктар, гомер буе укыдым. Татар теле белсәң, ул
дөнья киңәя. Рус телен ул җиңел ул өйрәнү. Ул барыбер һәр вакыт без урыслар арасында, әйме? Аларны беләбез бит ул. Теләсәк тәренебез инде без. Телләргә кирәк рус телен өйрәнергә, чөнки рус теле дә бик бөек тел. Алар рус телен, мин мәсәлән инглизчә өйрәнгәндә, мин инде татар телен белгәч, рус телен белгәч, минем фәлсәфә фәннәре кандидаты буенча мин төрекчә өйрәндем, әйме? Телләрне чагыштырып карап, ул кайвакыт Киңәягенә әйме? Келт иттерә, әйме? Аны кайеле бездә шулай икән, русларда шулай икән, бра инглизләрдә була икән. Ул һәрвакыт мине эшләтә. Минем улым әйтә, әни синдә бер вакытта да Альцгеймер деменция булмастыр ди. Чөнки күпме тел башта, музыка теле дә бар бит әлендә, до ре ми фа соль ля силәр бөтен метрлар ниләр, әйме? Шуңа күрә иң көчле тел менә үзең туган тел. Үзеңнең туган телең. Марилар өчен мари теле, менә консерваториядә Ани теле, әйме? Ана теле. Чөнки ул порталны ача торган. Тик ана теле белән генә порталга кирип китәргә була. Порталны аңлаттылар. Галәм? Галәм киңлеге, әйме? Галәм киңлегенә кирип китү. Монда аңлашыла инде әлбәттә, әйме? Кеше булырга тырышуда аңлашыла. Ләкин менә читтә Казанда сезгә мөмкинлекләр ачылган дип әйттегез теге вакытта, шунда 90-нчы елларда без барыбыз да шулай итеп татар теленә белән ябыштык, мөмкинлек ачылу белән балаларыбызны шуңа бирдек, үзебез шуңа ышандык. Ансы бер, ләкин менә читтә ана телен саклау авыр түгелме сезгә? Чөнки сезнең урыныгызда минем монда кунагым булып Надир утырды, сезнең улыгыз. Ике тапшырулык рәхәтләндереп, иркен татарча фикерләп, иркен техник терминнарны татарча сөйләп утырган җегет. Бүген дә Америкада яши торган кеше, әйме? Татар телен ничек сакларга буласың менә? Ул оятканы ул балаларга дәвәниләр салырга тиеш. Ул оятканы дәвәниләрдә үз теленә үзен килгән нидән тамырларга булган ихтирам булырга тиеш. Булай теге чәчелеп йөрү, менә син татар булсаң, татарга тылмаш кирәк. Мин һәрвакыт әйтәм, татар өйрәнегез телләрне, син татар булсаң, минем теге тәрҗемә итүгә 40 еллык өйрәнмәгәннәр, мин аларга тәрҗемә итеп йөри һәм миңа дәүләт теле ул тәрҗемә иткән өчен. Бик тиз өйрәнәләр. Һәм дә ул татар теленең ихтирамын бик көчле күтәрергә кирәк. Кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашып киләбез. Хәзер Марсел Пруст сорауларына күчәбез. Әле дә биттеме дә инде. Әле башламадык та бит. Башламадык да. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Шытырманны йырып еракка бару. Иратлардагы сез югары бәйләтегән сыйфатлар. Кайдагы? Иратлардагы. Ой, мин бөтен атларга үземнең улларым кебек итеп карыйм. Аларның сыйфатлары тауфиклы, әнигә, әтигә карата, туганнарына карата, менә шушы туганлык хисләре. Хатын-кызлардагы нинди сыйфатларны өстенрәк күрәсез? Үз балаңа хыял бирү. Сезнең иң зур җитешсезлегегез? Минем иң зур җитешсезлегем, мин музыка чынлап та яза башласам, мин кухняны онытам. Дөньягызны онытасыз дөресрәге. Дөньяны кай вакыт инде ансын онытылмый, әмма мин кеше бик матур итеп теге ниләрен куеп, мин басып ашарга мөмкин. Миңа не так важно это, ничек ашап утыру. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Безнең милләтнең үзен үзе аңлавы һәм аңлавы безнең искиткеч милләт икәнен. Шуны аңлату, әйме? Шуны аңлау һәм аңлату. Аңлатуын үзе аңларга тиеш ул нәрсәне мин аңлатырга, аны ул менә бит утырам бит инде мин Зөлфәт Хакимнәрне менә әсәрләрегез белән бишеккә 300 бишек килеп мин аны табам бит инде татар киленең нинди матурлыгы, нинди анда биргән, әгәр дә руслар әйтә, придет серенький волчок, укусит тебя за бочок, куркыта баланы, әйме? Ә безнекеләр әйтә, гыйззәтем син, кадерем син, бәгырем син, йөрәк маем син. Шул хәтле мәхәббәт ул туган кичкенә генә бу ит кисәгенә. Яраткан төсегез? Сарык. Тормыш девизыгыз? Юк миндә девиз. Алга барабыз. Алга барабыз. Алда жүрегез. Безне яртыгыз, шытырманлыкны жүреп жүрегез. Аллаһ Тәала сезгә көч бирсен һәм иҗат нәрте бирсен. Ой, сезгә шундый рәхмәт. Мин инде бу тапшыруны ярып чыгармын димәгән идем. Ярып чыктык бугай. Рәхмәт.
Нинди генә заманда һәм кайда гына яшәсәк тә, бүгенге кунагыбыз Татарның атаклы композиторы Мәскәүдә ханым Шәмсетдинова шикелле кешебездән килгәнчә үз халкыбызга, үз өммәтебезгә хезмәт итәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.